Сегодня в разных школах Татарстана и всей страны вот этот вот салют, рукоплескание посвящен главным героям сегодняшнего дня. Это, конечно же, школьники. И самые сильные аплодисменты, они звучат в адрес первоклашев. Иң көчле алкышлар, алар әлбәттә беренче сыйныф укучыларына. Чөнки сез бик зур адым алга атлыйсыз, белем дөньясына адым. Сәләт җәмгыятенең уңышлы эшчәнлеге турында безнең илебездә генә түгел, бөтен дөньяда беләләр. Һәм бу уңышлы эшчәнлек бер Асылташ мәктәбе эчендә генә түгел, башка мәктәпләргә дә таралуы тагын да куанычлы. Матур балалар мен күрке балаларны безнең хәзер бар сәләт мәктәбендә беренче, икенче, өченче безнең бар бик көчле коллективыбыз, укытучыларыбыз һәм шул ук вакытта сәләт, чын сәләт менә шул Асылташта үсә. Бәхет телим, уңышлар телим Асылташ мәктәбенә.